Дәвам итәбез һәм экраннар алдына Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче милләттәшебез Нарбиков Фиргать Шамил улын чакырып алабыз. Аны матур туган көне белән ихластан 2 тума сеңелләре Гөлгенә Ризовна, тормыш иптәше Рамил балалары белән һәм Гөлия Ризовна кызы Алина белән котлыйлар. Сызрань шәһәрендә без туганнар булып, бик күпләп аралашып, еш очрашып, бәйрәмнәрне каршылап, гади көннәрдә дә хәлләр белешеп, чәйгә кунакка йөрешеп, барыбыз бергә тату яшәп киләбез. Бу матур аралашуыбызны күреп, күпләре сыкланалар да, көндәшәләр дә, бәхетлеләрсез дип тә атыйлар. Якыныбыз. Шөкер Алла, без гомере буе матур аралашып, туганлыкның кадерен белеп, күркәм гомер кичерәбез. Бу алда да шулай булсын. Туганлыкны белмәгән мөселман булмас диләр. Җәннәт ишеге дә аңа ачылмас дигән бик пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә никадәр язган гомерне татулыкта, гыйбадәт кылып, гел бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып гомер кичерик. Без сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Киләчәктә якыныбызга ныклы сәламәтлек, ритабыз белән пар канатлар булып, озын-озак еллар яшәвегезне телибез. Ходай сезне тигезлектән аермасын. Үстергән улыгызның рәхәтен күреп, бәрәкәтле, мул тормышта яшәргә насыйп булсын. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйганбыз барыбызда. Без бәхетле, синдәй кеше булганга яныбызда. Ярдәм, киңәш кирәк чакта бар синең төпле сүзең. Күрше-тирә, дус туганга елмаеп тора йөзең. Нык кеше син. Борчуда да сынмыйсың, сыгылмыйсың. Язмыш сынаган чакларда абынып йыгылмыйсың. Биргәненә шөкер итеп, яшисең риза булып. Килсен алдагы елларың шатлык, бәхеткә тулып. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора эй эше. Тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен иде кешең. Бүген синең туган көнең, ә син һаман яшәле. Кирәк булып, терәк булып, йөзгә кадәр яшәле. Хөрмәтле Фиргать Шамилевич, матур теләкләр бәйләмен күркәм җырда дәвам итә. Аны бергәләп тыңлыйк. Бәхетле булыгыз. Дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын, һәр чак күзләрең. Туган көннәр кабатлансын, тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз.
яшә, мәңге яшь бул